Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Леша Фигуллина. Бүгенге программада. Бір ел ішінде 130 юл транспорт хәләкәте. Юхиди узган елга йомбак ясыйм. Фаҗигаләр булмасын өчен ниләр эшләргә кирәк һәм юлдагы вазгыятны яхшырту өчен хакимият нинди эшләр башкарырга ниятли. Бызлы судан курыкмыйлар. Православие динен тотучы әлмәтләр изге суда кыйынды. Качману ничек үтте? Акыллы һәм тынычлар. Зәй районында опаллы сеңелле ишәкләр асрый. Хайваннар ничек туклана һәм хуҗалары аларга нинди өметләр баглый. Әлмәт автоинспекторлары узган елга нәтиҗә ясады. 2022 елда район юлларында 23 кешенең гомере өзелгән һәм 157 кеше зыян күргән. 2023 елның гыйнварында да фаҗигале авария теркәлгән. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясендә үлем белән тәмамланган 2 юл транспорт хәрәкәте турында фикер алыштылар. В ДТП погибло 23 человека при расчетном целевом показателе 15. Узган ел Әлмәттә барыннан да ешрак юл транспорт хәрәкәтләрендә берлешү нәтиҗәсендә һәлак булганнар. Мондый аварияләрдә 16 кешенең гомере өзелгән. Быел андыйлар саны 2. 7 гыйнварда Русакташы Ознака юлында теркәлгән авария опалы сеңелнең үлеме белән тәмамланган. Юллардан сау сәламәт кайту өчен бары тик кагыйдәләрне үтәргә генә кирәк ди автоинспекторлар. Ләкин юллар торышында иминлектә зур роль уйный. Шәһәр яны юлларында хезмәт күрсәтүче компания вәкилләре утырышта катнаша алмады. Если коллеги, к сожалению, не могут, так скажем, адекватно реагировать на ваши предписания, ну тогда будем прокурорский надзор привлекать. Подрядчы оешмаларның хилафлыклары арасыннан юллардагы карбыз, юл катламының бозылуы һәм тараюын атыйлар. Узган ел автоинспекторлар машина йөртүчеләргә 47 мең штраф салган. 2021 елда алар саны күбрәк булган, 55,10 тәшкил иткән. Иң киң таралган хокук бозу һаман да иминлек кайышын ләктермә булып тора. Шундый 16 меңгә якын очрак теркәлгән. Узган ел бу сан 4 меңгә кимрәк булган. Икенче урынны тәртипсез җәяүләр алып тора. Өченчедә исә җәяүләргә юл бирмәүчеләр. Быел шәһәр хакимияте беренче эш итеп көчләрен юллар торышы буенча туган мәсьәләләрне хәл итүгә юнәлдерәчәк. Соңрак алар шәһәр эчендәге проблемалы киселешләргә игътибар бирергә планлаштыра. Ознакайда яшәүче 19 меңнән артык кеше торба үткәргечләрдә чыккан җитди авария сәбәпле җылысыз калды. Үзәк котельниянең Казаннар коллекторында өзеклек барлыкка килгән. Нәтиҗәдә 186 күп фатирлы торак йорт, 8 мәктәп, 16 балалар бакчасы, хастаханә һәм шифаханә җылысыз калган. Ремонтчылар тимер торбаның бер өлешен алыштырды, эритеп ябыштыру эшләре кичке сәгать 10:00да тәмамланган. Авария нәтиҗәләре төн уртасында юк ителгән. Хәзер биналар җыллык белән тәэмин ителгән. Лениногорскида бөтен илдәге кебек үк яңа оешма Россия социаль фонды эшли башлады. Ул пенсия фонды һәм социаль иминият фондын берләштерү нәтиҗәсендә оешты. Үзгәрешләр халык тормышын ничек җиңеләйтә, безнең җатыркымы белеп кайтты. В этом году я вас отправлю на санаторно-курортное лечение. Зәлифә Тажиева инфаркттан соң 8 ел элек инвалидлык алган. Ханымга бик еш социаль хезмәтләрдән файдаланырга туры килә. Бу юлы ул Россия социаль фондына мөрәҗәгать итә. Зәлифә апа бер мәшәкатьсез белгечтән шифаханәгә юллама алды. Ханымның тормыш иптәше дә инвалид. Аңа бушлай култык таягы каралган. Әлеге сорауга җавапны да ул биредә алды. Россиянең социаль фонды аша пенсияләр, социаль түләүләр, ана капиталы, балаларга түләүләр кебек хезмәтләр алырга мөмкин. Шулай ук больничный, пособие, бала тудыру сертификатлары, техник тернәкләнү чаралары һәм шифаханәгә юлламаларны да биредә рәсмиләштереп була. Белгечләр махсус курслар үткән һәм килгән һәркемгә иҗтимагый иминият, пенсия мәсьәләләре буенча киңәш бирә алалар. 1 гыйнвардан халыкны социаль яклау министрлыгының да кайбер хезмәтләре күрсәтелә. Эш шунда ки, ел башыннан 5 төрле түләүне бердәм пособие алыштырды. Аңа хәзер 3 яшькә кадәрге 1 һәм 3 бала өчен 3-тән 7 һәм 8-дән 17 яшькә кадәрге балаларга пособиеләр, шулай ук йөклек өчен түләүләр керә. Аларны дәүләт хезмәтләре порталында яки Россия социаль фондында рәсмиләштерергә мөмкин. Лениногорск пенсионерлары, балалы гаиләләр, инвалидлар социаль ярдәм сорап, Гагарин урамы 51 адресы буенча урнашкан социаль фондының клиентлар хезмәте яки Тукай урамы 7-нче йорттагы күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итә алалар. Барлык документларны дистанцион рәвештә дә дәүләт хезмәтләре порталында рәсмиләштереп була. Социаль фонд белгечләре белән экраннарда күргән номер буенча элемтәгә керергә мөмкин. Әлмәттә православие динен тотучылар Качману бәйрәмен каршы алды. 18-ннән 19 гыйнварга каршы төндә традиция буенча дин тотучылар бәкегә чумды. Быел шәһәр күлендә суны изгеләндерү чарасы алдагы елларга караганда иртәрәк башланды. Суга чуму һәм Казан кафедраль соборында иртәнге гыйбадәт ничек узды? Твой Иордане, крича Тебе, Господи.
Кошману бәйрәме алдыннан шәһәр күлендә дога кылынды һәм су изгеләндерелде. Моны ире Олег Чугунов башкарды. Килгән һәркемгә изге су сибеп, ул мәхәллә кешеләрен бәйрәм белән тәбрикләде. Быел суны изгеләндерү алдагы елларга караганда иртәрәк, кичке 8дә башланды. Шуңа күрә башта суга чумырга теләүчләр булмады. Иордан дип исемләнгән бәке янында коткаручылар, табиблар һәм полиция хезмәткәрләре дежур тора. Барлык теләүчләрне кайнар чәй белән сыйлыйлар һәм менә беренче чумучылар да күренә башлады. Андрей Савельев өчен Кошмануда суга чуму матур традициягә әверелгән. Инде 5-6 ел ул изге суга чумам. Гадәттә Ират авыл бәкеләренә йөргән. Бу юлы беренче тапкыр шәһәр бәкесендә кыйна. Как водичка? Нормально, хорошо. Что для вас вообще окунаться в кефир каждый год? Ну, праздник, крещение. Судан чыкканнарны киенү һәм җылыну өчен айсберг сәламәтлек үзәгенә чакырдылар. Бәке шулай ук Ямаш авылындагы изге чишмәдә дә оештырылган иде. Төн уртасында һәм иртән Казан кафедраль соборында илаһи литургия узды. Кәҗә мамыгыннан кулдан бәйләнгән эшләр замананың теләсә кайсы вакытында да затлыгын югалтмый. Әмма аны бәйли белүчләр генә азаеп бара. Безнең иҗат төркеме Болда шәүче шәл бәйләү остасы белән танышып кайттым. Индира Сайфуллина дәвам итә. Мамыкны менә булайга иттереп эшлисең, шәлгә неткәстен, менә хәзер булайга йылкасың мамыкны. Без барганда Миңненур апа Хамидуллина шәл өчен кәҗә мамыгын эшкәртеп утыра иде. Аның шапшып итеп кәҗә мамыгын тараган тавышы гына ишетелеп тора. Хуҗабикәнең тизлеге бу эшне остайтып башкаруы соклангыч. Ул кичкенәдән ятим калып, әби-бабай тәрбиясендә үскән. Шунлыктан үзенең кайчан кул эшләренә өйрәнүен дә хәтерләми. Мин бәләкәй идем әле, инәйнең шәүләсен генә беләм. Әтәйне сугышка алып киттеләр. 41 елны китте. Без калдык 3 бала. Мен бәләкәе. Шуна безне әби белә бабай карады. Әле бәләкәй идем, әле укымыйдым да. Шул егерли башладым. Егерләргә яратам мин. Миңненур апа ирли үзенең тормыш юлында сөйләп үтте. Яшьлегендә Оренбург якларында кирпич заводында кирпич яндыруда озак еллар эшли. Аннары төзелешкә күчә. Кайда гына яшәсә дә, кайда гына эшләсә дә, аның кулыннан орчык, бәйләм энәләре төшми. Чөнки хезмәт хакы булмаганда яки җитми калса, аның уста куллары авырлыклардан коткарган. Кәҗә йоны мамыгының барлык нечкәлекләрен белгән Миңненур апа үзе дә Баулыга күчеп кайткач, күпләп йон һәм сөт кәҗәләре асраган. Bir башлаган шәлне ул 10 көн тирәсе бәйли. 5 күз алабыз, 5 күз ясыйбыз баштан. Менә шулайга 4, 5. Шул 5 күздән хәзер бәйлибез. 5 күзне. Шәлне бәйләп бетергәч, җылы суда сак кына юып киптерәләр һәм шәл әзер. Әлеге шәлнең уртасы 250-280 күз белән бәйләнгән. Аны бәйләр өчен барлыгы 10-15 көн вакыт кирәк. Шундый йомшак шәл. Индира Сайфуллина, Булат Минхажев, Баулы телевидениесе. Кайчандыр Зәй районының Бигеш авылы дуңгызчылык белән дан тоткан. Бүгенге көнгә кадәр нәкъ үзәктә Ленин һәйкәле тора. Авыллар өчен бу бик сирәк күренеш. Аэропортка да исемне ул биргән. Ләкин гаҗәеп хәлләр моның белән генә тәмамланмый. Күптән түгел генә биредә ишәкләр яши башлаган. Адилә Борханова дәвам итә. Күп чыгара бит. Хуҗа Насретдин мәзәкләре ашагына таныш булган ишекне хәзер хәтта Бигеш авылында да күрергә мөмкин. Әниле кызлы Кәлимуллиннар хуҗалыгында алар икәү. Җылы хайваннарын исә Мәхсүмә һәм Кифая апаларга танышлары алып кайткан. Ишекләрне китерәбез без сезгә диләр. Аннар әзрәк торгач сөйләшкән китерәбез хәзер ишекләрне диләр. Китерделәр. Берне генә китерик дигәне икәү, икесе икәү бездә ди. Брүзе генә ди. Калса сездә дә кычкырыр ди бездә дә ди. Лутиксендә китерик диләр. Хуҗалары малларга яратып мальчишка, малайлар дип эндәшә. Яратмаслыкта түгел бит, акыллы һәм тыныч хайваннар. Без барында ишәккә генә хас булган авазны ишетеп булмады. Хайваннар берсен-берсе югалткач кына иа дип эзли башлыйлар икән. Ашауга да сыйланып тормыйлар, баллы ризыкларны яратып ашыйлар. Ә менә суга исләре китми ди хуҗасы. Алар калганлыгын ашыйлар. Сыерлардан калган ашан ризык белән җыеп, аяк астын чистартып, ашап йөриләр. Ишәкләрне күпләр сәерсенеп, ни өчен асырыйсыз дип аптыраталар икән. Шәһәрдән кайтучы оныкларга уенчык урынына алар, балалар белән дә дуслашып беткәннәр инде.
Йөк ташу хезмәтен башкарырга җайлашкан хайваннарны биредә аның өчен файдаланмыйлар. Авыл балаларының күңелен күреп, урам буйлап утыртып йөртәләр. Ә җәйгә таба махсус арба ясап, эшкә дә җигәргә уйлыйлар. Келимуллиннар хуҗалыгында тагын 2 сыер, бузаулар бар. Җәй көз күпләп күркәләр, тавык, чебеш асрыйлар. Ишекләргә кадәр берничә атлары да булган. Менә шулай матур һәм күңелле яшиләр авыл җирендә. Адилә Борханова, Денис Сыпатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.